Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Шагыйрь Зөлфәтнең тавышын иштик. 1970 елларга караган язма. Чакырылмаган кунак татардан да яманрак. Мәкаль. Шушы халык чабатадан килгән. Шушы халык аю биеткән. Үткәненә карый үзе хәзер, караган күк таудан, биектән. Карындыкны үтеп кергән якты, чыгмый калган йортлар эченнән. Чакырылмаган кунак булып үткән татар дошман өстеннән. Чакырылмаган кунак булып кергән зимниларга, перекопларга, чакырылмаган кунак булып кергән Паулюс качып яткан йортларга. Тезләнүне белмей минем халкым, дошманнарын җиргә яткыра. Чакырылмаган кунак татардан да яманрак диләр, хактыр да. Үз-үзеннән яманрак татар, дошман барда җирдә, үч барда. Чакырылмаган кунак дошманнарга, көтүп алган кунак дусларга. Ышаныч. Ышаныч ул Комаров күк сак тавышлы. Тыңла, әй җир, үземне яхшы хис итәм. Ышаныч ул җиһан шин күк көлә белә. Палубада шулпа пешсә күн итектән. Ышаныч ул ак яулыклы әни кебек. Ышаныч ул бер катлырак сабый кебек. Чапаевны ярга йөзеп чыкмасмы дип, бер киноны икенче кат карый килеп. Шагыйрь Зөлфәтнең 1992 елның 26 апрелендә шигырь бәйрәмендә ясаган чыгышы. Шигърият бәйрәмен күренекле шагыйрыбыз Татарстанның Муса Җәлил исемендәге премиясе лауреаты Зөлфәт дәвам иттерә. Кайчандыр мин мөдәррис әгълам дустыма багышлап язган бер шигырьдә аны "Саяк дустым, нәни гигант" дип атаган идем. Сез аның нәкъ шулай булып чыкканына бүген үзегез дә ышандыгыз һәм аның шушы шатлыгы уңаеннан бер шигырь. Хан да түгел, мин бары тик Зөлфәт. Кулымда да кайнар кылыч түгел. Күңелне алгысыта яулар. Ул нинди яу, җаным тыныч түгел. Түгел тарттырылган үзәңгеләр, ялтырдагы атлар авызлыкта. Тын җәяләр ярсып бөгелгәннәр, юшләнгән тояк таңгы чыктан. Алда мин яулыйсы дырфа бушлык, аннан ары һич шәфкатьсез офык. Яна ары китсәм, өметсез яр, иң соңында котылгысыз ышык. Ханнар моңа ирешкәнгә кадәр узар иде күпме җанны түшәп. Мин ничекләр узыйм соң бу юлны? Мин хан түгел, мин бары тик Зөлфәт. Мин хан түгел, минем кулымда да халыкларны турар кылыч түгел. Күңелне алгысыта яулар. Ул нинди яу, җаным тыныч түгел.